Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта алар яңа юнәлешләрне үзләштерә. Фермерлар мәктәбенең 5нче чыгарылышын тәмамлаучыларга дипломнар тапшырдылар. 2030 елга кадәр үләксә базлары ябылырга тиеш. Яңа кагыйдәләргә Татарстан ветеринарлары ничек әзерләнә? Авыл җирлеге эшчәнлегенең мөһимлеге бәхәссез. Яңа канун өлгесен әзерләүчеләргә Татарстан үз фикерен җиткерә. Салаватуллиннар өчен фермерлык гаилә бизнесы, ярминкә һәм казна оешмаларын яшәшә белән тәэмин итүчеләрне бүген ниләр борчый? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Кооперация, балык үрчетү, туризм. Булар Татарстан фермерлары үзләштерә башлаган яңа юнәлешләр. Бу атнада Казан дәүләт аграр университетының төп бинасында фермер мәктәбе белем бирү проектының 5нче чыгарылышын тәмамлаучыларга дипломнар тапшырдылар. Белем истәүчеләр арасында кемнәр генә юк. Авыл хуҗалыгында шактый осталык чарлаганнарны да, яңа гына эшкә тотынучыларын да, яшь буын вәкилләрендә күрергә була. Әмма аларның барысында бер максат берләштерә. Аграр тармакта үз бизнесыңны булдыру һәм авылны яшәтүдә үзеңнән күпмедер өлеш кертү. Рамил Исмагилов Кукмара районының Аман кооперативын җитәкли. Монда 320 баш мөгезле эре терлек асрап, сөт җитештерү юнәлешен сайлаганнар. Аннан тыш, тагын 46 авылдан сөт җыялар. Җыелган чималның 5 тоннасын үзләре эшкәртә, калганын сөт заводына җибәрәләр. Узган елны эшкәртә башладык. 2нче елга менә бу безнең сөт натуральный сөттән ясалган сгущенка бит инде. 2нче елга тагы мой ясарга исәп бар. И тагы мороженое ясарга исәп бар. Бар. Менә бу көндә Казан бик катала. И уже Владивосток сорый башлады. Сөт җыюда терлекчелектә инде байтак вакыт хезмәт куя Рамил. Тәҗрибәсе дә җитәрлек. Тик менә яңа юнәлеш, кооператив эше нечкәлекләреннән ныклап төшенәсе бар. Фермерлар мәктәбенә шундый максат белән килгән ул. Үземә күп кенә әйбер белдем. Но бөтенсен әйтеп бетереп булмый. Теге вак-төякләр, теге нитеп куя инде ул. Мен әйтәм, аха, мен әйтәм, лайда булырга, лайда була ала икән бит әле. Мен әйтәм, байтырып эшләп карыйк әле. Күп инде, файдасы күп диде. Бу фермерлар мәктәбенең 5нче чыгарылышы. Бу юлы республикада гадәти булган юнәлешләр белән бер рәттән әле бик киң таралмаганнарына алынучылары да бар. Приоритетно у нас это молочное направление, так как Сөтчелектә эшләүчеләргә өстенлек бирелә. Итчелек, балыкчылык, сарыкчылыкны да өметле юнәлеш дип уйлыйбыз. Кооператив оештыручылар да күбәйде. Фермерлыкта үзләрен сынап карарга теләүчеләрнең артуын аңлап була. Бу әлбәттә дәүләт ярдәменә бәйле. по линии Федераль авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан да, республика казнасыннан да кече форма хуҗалыкларда эшләүчеләргә 15 юнәлештә акчалата ярдәм каралган. Быел аның күләме 1 миллиард 300 миллион сумга җитте. Бу ярдәмнән тыш Россельхозбанк бирә торган ташламалы кредитлар бар. Булар белән бер рәттән фермерлар мәктәбендә дәүләт ярдәме буларак кабул итәргә кирәк. Если в школе фермера мы учим становиться фермерами, учим... Бер яктан без бу мәктәптә укучыларны фермер булырга, бизнес-план төзәргә, акчаны дөрес тотарга өйрәтәбез. Икенчедән, бу адымны авылны саклап калу чарасы дияргә дә була. Бу фермерлар авылның нигезе, авылдагы яшәешнең өмете аларда. 260 сәгать теоретик һәм гамәли дәресләр бирелгән. Галимнәрнең лекцияләреннән тыш алдынгы хуҗалыкларга барып, андагы эш алымнары белән танышкан фермерлар. Бүген аграр университетының актлар залында диплом алырга җыелганнар. Араларында авыл хуҗалыгы университеты студентлары да бар. Алар арасында да фермер булырга теләүчеләр күп. Шундыйларның берсе Әмин Хидиятуллин. Туган авылымда 6 яшемнән көтүдә көттем. Үзебезнең сыерларны да сава идем дип сөйли егет. Бүген хуҗалыкларында 110 баш терлек асрыйлар. Шуның 60-ы сыерлар. Хезмәтнең җиңел түгеллеген аңлый. Шулай да туган авылы Әйшәгә кайтырга исәбе. Городская жизнь маленько не для меня. Шәһәр тормышы минем өчен түгел. Без гаиләдә 5 малай, әлегә 3-се кечерәк. Әти-әнигә абый белән мин булышам. Миңа безнең бүгенге гаилә эшебез бик ошый. Нинди авырлыклар аша үткәнебезне беләм, нәтиҗәләребезне күреп куанам. Алга таба да бу эшне дәвам итәргә исәбем бар. Наилә Әхмәдиева инде эшен бер җайга салган фермер. Бәрәңге, суган, укроп, петрушка, кинза, яшел суган кебек тәмләткечләр үстерү белән мәшгуль. Узган ел агротуризм өлкәсендә өйрәнәм дип фермерлар мәктәбендә укып чыккан. Алай гына да түгел, грантта откан. Хәзер акчасын алып планнарны тормышка ашырырга гына кала. Киләчәктә ул үзе үстергән яшелчәләрдән тыш авылдашлары үстергәнне дә җыеп сатуны оештыру турында уйлана.
Моның өчен кооператив оештырырга туры киләчәк. Без булай да эшлибез инде. Вап-төяк үзенең бакчасында, димәк, 20 сотый бакчасында бәрәңге үстерүчеләр, кабак үстерүчеләр, кишер чигендер үстерүчеләр үстерәсләр килә, аларның беренче сорау кая без аны куябыз. Без аларга шул әйберләрен, шул яшелчәләрен сатырга булышабыз. Бүгенге студентлар өчен мондый фермерлар мәктәбе эш башларга зур мөмкинлекләр ача. Ә менә бүген диплом алучылар өчен бу аларның эшчәнлегендә яңа этап булып тора. Башлангыч мәктәптә укыганда беренче мәртәбә сарык көтүе көтәргә чыккан вакыт истә калган. Күрше Әдәхәм абый белән бергә чыктык көтүк чиратына. Авыл башыннан урманга таба кыек юл менә. Шул юлның уртасындарак басу эчендә әрәмәләр үскән калкулык бар. Малай вакытта кызыксынучан буласың бит. Мин дә моның нинди калкулык икәнен сорап куйганмындыр инде. Әдәхәм абый мәрхүм иренмәде, алып барып күрсәтте моны. Элеккегә үләксә базы булган икән. Хәтта калын тактадан ясалган капкачы да ширемәгән иде әле. Авыл халкы үлгән бозавын сарыгын гына түгел, тавыгы мәчесе үлсә дә шушында китереп сала торган булган. Менә нинди тәртип белән эш иткән ул вакытта авыл халкы. Колхоз чорына килсәк, ул вакытта зур итеп казылган бер чокыр иде инде үләксә базы дигәннәре. Яныннан узып китә торган булмады җәй көннәрендә. Сасы истән тыш кыргый этләр, козгыннар шунда җыелыр иде. Шөкер хәзер бетерделәр инде ул үләксә базын. Бүген республикада 748 шундый баз исәптә икән. 2030 елга кадәр буларның барысы да ябылырга тиеш. Үлгән терлекләрне кая куячаклар? Киләсе язма әнә шул хакта. Бүген Саба районының авылларында һәм күмәк хуҗалыкларында барлыгы 34 мең башка якын мөгезле эре терлек асрала. Җанлы мал, ярты мал ди халык. Бу кадәр терлек асралгач үлем китемсез дә булмый. Андый очракта элек үлгән малны үләксә базларына илтәләр иде. Хәзер районда жан тәслим кылган терлекне анда ташларга ярамый. 2017 елда безнең 29 үет базы исәпләнә иде. Бүгенге көндә инде безнең 3 биотимический яма һәм 7 себебязынный скотобойник бар инде безнең. Аларны ябып бетердегезме? Әйе, 2 дип бетерде. Менә шушы 3 запасқа дип әйтегәндә, запас сатыба 3 үет базы. Сатыш ветеринария участогы 3 авыл җирлеге һәм 3 эре хуҗалыкка хезмәт күрсәтә. Барлыгы 12 авылдагы терлекләрне төрле йогышлы чирләрдән профилактика чаралары ярдәмендә саклыйлар. Бу якта авыл халкы мал санын киметми әле. Бездә малны асырлар күп, дияргә була инде. Үлем китемгә килгәндә булгалы инде, юк дип әйтеп булмый. Но ул яктан хуҗалык безне төрле вакытта чакыра инде, төнлә белән дә чакырга может. Ул вакытта чакыруга сразу чыгып китәбез, анда эшли алганча эшлибез, булдырабыз инде, но кайсы берсе дәвалап бетереп булмый, үлгән чаклары була. Хәзер шәхси хуҗалыкта яки зур агрофирмада мал үлеп китсә, хуҗалары районның ветеринария берләшмәсенә шалтыратып хәбәр бирергә тиеш. Саба ветеринариясе сәмсез? Тыңлыйбыз. Кайсы авылдан буласыз? Сатыш. Яхшы, хәзер машина чыгып китәр. Мөрәҗәгатьне кабул итү белән махсус машина әйтелгән адреска чыгып китә. Авылның ераклыгы да зур роль уйнамый. Бәлә килгән хуҗалыкка барып, үлгән малны машинага төяп алып китәләр. Кайчак хуҗалар өйдә дә булмаска мөмкин. Бу хезмәт бушлай башкарыла ди ветеринария берләшмәсе җитәкчесе. Китә үзе яулый, кемдә дә яулыймы, үзенә машинасы бу инде бензинга да экономия дигәндәй. Шул үзебез кибеп, өйнән алып китә, үзебезнең дистанциябызда диспетчерский служба утыра. Шунда шалтыра табардан. Бу инде башта эшләп киткәндә инде хәбәр авыл советларына әйтүде. Шушы номер белән үлгән малыбыз булса, шалтыра табарга дип. Шул инде бүгенге көндә бәләкәй генә сыйыр аборт ясаса да, бәләкәй генә кәҗәбәт юса дигән, безгә шалтыра таба, biz чыгабыз, алабыз. Махсус машина үлгән малны үзе төяп алып китә. Аны мал табибы белешмәсен биреп озатып кала. Аңырчы җирлектәге ветеринарлар терлекнең үлеменә китергән сәбәпләрне ачыклаган була инде. Үзебезгә дә кирәк вакытта лабораториялар белән эшлибез. Анда ярып караган чакта анда күренә инде теге нинди үзгәреш, ничек теге сәламәт булганда ничек булады, шулай ничек, шулар белән хуҗалыкларга, кешеләргә үзләренә аңлатабыз инде. Малларның сәламәтлеге күп очракта кеше факторына бәйле ди мал табиблары. Үлемгә китергән сәбәпләр дә төрлечә икән. Яшь бозауларның эшләре китә инде, я теге сөтне күбрәк бирәләр сөт вакытында да, я теге температурасы дөрес булмыйчарак
Шунда суык булса да ярамый бит инде ул, жылы булса да ярамый артык сөт. Андыйлары була, андары соң теге сквознякларда көз көннәре була индалары күбрәк җәйгәне белән ашып куялар дагын абзарларына. Андый вакытлар була инде кичәк кенә үпкәләре кабарып дибәт дигәндә. Шундый раклар була. Үлгән малларны өйгә килеп алып китү яңалыгын авыл халкы аңлап кабул итә. Махсус машина үләксәне Саба читендә урнашкан махсус контейнерга алып килеп сала. Моны икенче төрле зур суыткыч диләр. Монда һава -10 градуска тикле суытыла. Бу җәйге шилләдә мал үләксәләре бозылып, исләнеп ятмасын өчен эшләнә. Бүгенге көндә республиканың 19 районында шундый җайланмалар урнаштырылган, ди Татарстанның ветеринария идарәсе вәкилләре. Менә мәсәлән, примерга китерсәк, былтыр Сария безнең территория республикада 50 000 тонна только менә соелган продукция җыелган отходларын җыеп алды. И почти 8 000 үлгән малныкы инде ул белый отход. Анда сыер маллары да бар, дуңгыз маллары да бар, тавыклардан да менә 60 000 биологик отход, аны бөтенсен чыкарга күмтә бетереп булмый бердән. Икенчедән кайында хөкүмәт буенча безнең федераль законнар чыкты. Хәзер яңа үләт базы төзергә ярамый. Булганны инде 30 елга кулланырга мөмкинчелек бар, шундан соң да аларны бөтенсе яу бетерергә дигән сүз. Алабугадагы Сария эшкәртү заводына ит комбинатлары, кошчылык фабрикалары да төрле калдыкларын тапшыра. Сария көндәлек 600 тонна хайван калдыкларын эшкәртерлек куәткә ия. Бүген республикада 748 үләксә базы исәпләнә. Аны 2 ел, 3 ел эчендә башта җыела гумусный остаток дип атала инде. Андары ул тикшерелә. Әгәр дә инде анда зарарлы микроорганизм калмаган икән, ул остаток алынып яндырыла, шундан соң үткәрелә дезинфекция, шундан соң инде бу биотермик ямны күмеп учеттан алына инде. 30 елга кадәр үләксә базлары ябылып бетәргә тиеш дидек. Алар 25 ел дәвамында ябык торганнан соң бөтенләй юк ителә. Аннан соң бу урыннарны муниципалитетлар башка максатларда кулланырга мөмкин. Бу көннәрдә массакүләм мәгълүмат чаралары авыл җирлекләренә кагылачак үзгәрешләр хакында фикер алыша. Сер түгел, башка төбәкләр белән чагыштырганда Татарстандагы авыллар үзләренең төзеклеге белән аерылып тора. Димәк, аларда тормыш кайный дигән сүз. Ә бит авыл җирлекләрендәге бетмәс-төкәнмәс мәшәкатьләрне урындагы башлыклардан да яхшы белүче юк. Хәтта гаиләдә килеп чыккан хәлләрнең дә күбесен шул җирлек башлыклары аша хәл итәләр. Аларны үзгәртү хакындагы сүзләр 2022 елдан ук башланды инде. Хәзер Дәүләт Думасы депутатлары карый торган яңа канун өлгесе килеп керсә, авыллар аерым территорияләргә бүленеп, алар белән район үзәгендәге вәкаләтле вәкил идарә итәчәк диләр. Әлбәттә, Татарстан җитәкчелеге бу яңалыкка үз фикерен белдерде. Безнең республика өчен гамәлдә булган идарә итү ысулы кулай һәм отышлы. Моны авыл халкы да, җирлек башлыклары да, район җитәкчеләре дә шулай ди. Авыл җирлекләренең мөһимлеген без Арча районы Урта Курса төбәгенә кайтып белештек. Урта Курса җирле үз идарәсенә караган Алан авылы. Урман куйнына сыенып утырган авылның бүген тулы канлы тормыш алып барганлыгы төзек йортларыннан күренеп тора. Моңарчы авылга алып килә торган юлның булмавыннан зарланып яшәгәннәр иде. Узган ел күтәртелгән юлга таш түшәгәннәр. Авыл урамына асфальт җәйгәннәр. Биредә авыл халкы нигездә мал асрап көн күрә ди Шакировлар гаиләсе. Бездә халык тырыш. Менә авылда халык тырыш, яшьләр калып тора, яшьләр менә, яшьләр кала, үзләре җиләр, үз кешеләре белән, җиләр. Авылны югалтмыйлар. Күп кеше хайван белән, хайван белән. Колхозда шәбәсә читкә китеп, бәр шунда авылга кайталар, тартылалар инде авылда. Хайван инде асрап менә, хайваннар асрап. Үзләренең дә абзарлары тулы мөгезле эретерлек Шакировларның 300 000 сум хөкүмәт ярдәмен алып яңалап астырып куйганнар. Терлек азыгы әзерләү өчен 11 гектар җирләре дә бар. Пьяния Аллага шөкер колхоз биреп тора, үзебезнең җир булгач, Аллага шөкер итмәгә пьяния җитеп тора Алла бирсә. Үзебезнең җирдән суктырган. Үзебезнең җирдән суктырып алдык менә шу орлыкларны, пьяния ибәкләрне үзебезнең җирдән. Техникалар бар, чәчүлекләр, чәчү агрегатларыбыз бар, тракторыбыз бар, комбайныбыз бар, Аллага шөкер. Кайчандыр шәһәрдә яшәгән Шакировлар гаиләсе язмыш чакыруы белән туган авылларына күчеп кайтырга мәҗбүр була. Без шәһәрдән кайттык, дөресен әйткәндә. Кайнанабыз парализабыз не булды да, Ринат белән кайттык, Аллага шөкер. Әле вакытта бу юк иде, иске иде. Анда үзегез әйтмешли, бер нәрсә юк иде. Өстенә
салып чыккан үйлер инде, Аллага шөкер. Үкенмибез, Аллага шөкер. Хәзер инде Казанга барасы да килмей. Кунакка да барасы килмей. Машина куярга да орын юк анда. Шәһәрдә. Уллары Динарда бүген үзләре янында. Ул булмаса, бу кадәр мал асрап булмас иде ди гаилә башлыгы. Бер уллары мобилизацияләнеп, махсус хәрби операциягә киткән. Ә Динар күмәк хуҗалыкта механизатор булып хезмәт куя. Кичкенәдән әтигә ияреп, балачакта мин ошо техникага янында йөргәч, шундан күңел шуңа тартты инде. Зарплата да бар инде бу. Өйдәге хайваннарда хайран әйбер кертәләр инде, Аллага шөкер. Керем кертәләр. Зарплата белән генә булып бетмидер инде. Onlar avulda da hayvanlarsız bulmuyor idi. Bari indir şıgıl gerek. Uzun fermer kılığınızı ha? Başta iyi. Яшырын батарын түгел, хәзер күп әтияниләр үзләре балаларының шәһәргә китеп урнашуын хуплый. Фатир юнәтергә ярдәм дә итәләр әле. Шакировлар улларының теләгенә бер вакытта да каршы килмәгән. Динар укуын тәмамлау белән туган нигезенә кайтып төшә. Аның үзенең кайтасы килде. Ул тоже чыгып киткән иде Казанга укырга дип. Әни мин авылда каласым килә дип, кайткач бездә ибер әйтмәдек инде. Просто шәһәрдән яратмады. Хәзер ничидер, белмим, үкенәдерме, ансын белмибез. Урта курсы авыл җирлеге башлыгы Рәмзия Вафина авылдагы һәркемне үзенең 5 бармагы кебек белә. Кайсы йортта кем яши, кайда эшли, күпме мал асрый, барысына да бәяләмә бирергә мөмкин. Җирлеккә 6 авыл керә, анда 375 хуҗалыкта 1500 кеше яши. Дәүләт программаларында да актив катнаша авыл җирлеге. Мин җирем инде шушы эшләү дәверендә, әгәр дә бер авыл итеп тотынган булсак, безнең инде яман мотор кичкенә генә бик тизек бер авыл барлыкка килгән булыр дип программалар нигезендә салынган иләр белә дип. Бүген авыл кешесенең нинди генә йомышы булса да авыл җирлегенә мөрәҗәгать итә. Моны Шакировлар гаиләсе дә раслый. Хөкүмәт ярдәмен алу өчен документлар җыйганда да нык булышканнар авыл җирлегендә. Авыл советына һәр вакытта шеп сорап тора дигән, нәрсә кирәк, шуны сорап тора. Авыл советы бетсә, авыл җирлеге бетсә, авыл бетә дигән сүз инде. Сөтен җыеп торалар. Сөтен җыеп тора. Менә ул нәрсә кирәк, авыл советына мөрәҗәгать итә. 2 адым гына чыгарасы да бирәсе, сөтен дә кирәк булса үзләре дә киреп ала дигәндәй. Бәя күпме сөткә? 31 булдымы соң сонысында? Элек авыл кешесеннән салым акчасында авыл җирлекләре җыйды. Хәзер кануннар үзгәрде инде. Квитанция да җибәрмиләр хәтта. Шулай да салым түләүчеләрнең даими исләренә төшереп торабыз диләр авыл җирлегендә. Чөнки алар түләнмәсә, хөкүмәт ярдәменә, субсидияләргә өмет итә алмыйсың. Үзара салым программасында авыл халкы аңлап кабул итте. Шул акчаларга авыл җирлегендә күпме эшләр башкарылды ди Рәмзия ханым. Таш түшәлмәгән урам түгел, тыкрык та калмаган инде авылларда. Юллы булдык. Зиратлар менә бүген инде килеп тора. Менә шәһәрдән кайткан халык кирип, теге имнәремнән нитеп рәхмәт әйтәләр. Элек зиратка кирергә куркып торадыр, җаным җәннәт шикелле. Хәзер үлүдән дә курка торган түгел икән дип, менә шулай итеп килеп рәхмәт әйтәләр. Шул ук чишмәләр, кыйлар, утлар менә яңадан эшләтеп чыктык. Ул юллар менә бөтен нәрсә, әгәр дә ул программа булмаган булса, билгеле бер сөттеге бик кичкенә, но менә безгә бу үзара программасы шундый әйбәт булды. Халык, әгәр дә халык белән турыдан-туры элемтәдә була алмасаң, без аны җыя алмыйбыз. Авыл җирлекләренең хезмәтендә җирле характерга ия сорауларны хәл итү дигән төшенчә бар. Тик менә авыл җирлеге башлыгының эше аларны кайгыртудан гына тормый ди Арча районы хакиме урынбасары Алсу Мөхәммәтова. Чынбарлыкта җирлек башлыклары ул сорауларны гына хәл итми, авылларда яшәүче кешеләрнең шәхси проблемаларын да хәл итә. Ул булсынмы җирен документлаштыру, рәсмиләштерү, йортын рәсмиләштерү, каядыр нотариуска алып бару, алып килү. Шулайдыр, Рәмзия Вафинаның бер генә очракны искә төшерүе дә моның шулай икәнен раслый торган фактор. Андый вакытларда авыл халкы берләшә, ярдәмләшә белә ди ул. Менә берәүләрнең бар 5 балалары, аның 5-се дә тумыштан инвалид биргән. Нишләтәсең, Аллаһ Тәгалә шулай кушкан аларга бүген. Менә әле күптән түгел генә булды инде. Берсе шуннан югалды. Без аны шулар арада инде кичтән югалган, иртә белән инде бөтен авыл халкы белән бергә эзләп тауып, мотор итебен сыңга юлга заттык. Шуннан соң газовик килер Рәмзия апай ди, аларның инде теге элекке генеләреннән наследство эшләнмәгән, аларның ди газын дизмише булмый, договор төзелмәгән, наследство юк. Шуннан соң инде 2 инвалидны утыртып машинага киттем нотариуска, бардык, теге наследствоны эшләттек, рәхәтләнеп, ул бит аны ул килгән газовик та белмәскә мөмкин, аларның семьялары турында ул килә дә шалт итеп аны изеп китә. Ул теге бичара нишәсен?
Авыл җирлекләрен үзгәртү, старосталар институтын булдыру турында сөйләшүләр 2022 елда ук башланды. Хәзер Дәүләт Думасында әлеге канун өлгесен тагын бер мәртәбә карарга керештеләр. Әгәр бу канун кабул ителсә, авыл җирлекләре бетерелергә мөмкин. Әлеге яңалыкка авыл җирлекләре генә түгел, Татарстан җитәкчелеге дә, депутатларыбыз да үз фикерен белдерде. Наша страна, она большая, огромная. И одним шаблоном этой страной управлять нельзя. Наверное, какие-то изменения, они были, будут, и к этому надо относиться нормально. Но мы же не против, если где-то населения мало, у них людей нет. Пожалуйста, надо дать право, не нам дать право, а им дать право создавать вот такую систему управления. Татарстандагы авыл җирлекләрендә халык саны да, авыллар саны да җитәрлек әле. Безнең өчен моңарча ничек булган шулай идарә итү системасы кулай. Әлеге законопроект көченә кергән очракта инде, закон буларак кабул ителгән очракта инде без халык белән элемтәне югалтудан бик куркабыз. Территориаль бүлекләр булдырылу күзәтелә бит инде проект кысаларында. Ул территориаль бүлек округ составында булачак. Һәм инде бүгенге көндә халык белән кулакул тотынышып, аларның иң беренче зарларын тыңлаучы булган җирлек башлыкларын без югалтабыз икән. Без инде күпчелек проблемаларны вакытында ачыклау, иң беренче чиратта ачыклаудан мәхрүм булачакбыз. Икенчедән инде хәл итү мәсьәләләре каттауланачак, чөнки бөтен территорияны бер төрле калыпка салып, анда проблемаларны хәл итеп булмый. Киләчәктә яңа канунны кабул иткәндә Дәүләт Думасы депутатлары төбәкләргә идарә итү алымын үзләренә сайлау мөмкинлеген калдырырлар дип өметләник. Ә кемнең яңача эшлисе килә, теләгәнчә эшләсен. Кемгә ошый, кемгә шушы модель идарә итү моделе якын, аларга күчү мөмкинлеге булырга тиеш әлбәттә. Ләкин безнең бүгенге көндә Арча районында да һәм инде Татарстанда күп коллегаларыбыз шушы ук фикердәдер дип әйтеп уйлыйм. Без инде үзебез эшли торган моделне якын күрәбез, без аның эффектын күрәбез, һәм безнең бүтән модельгә күчәсе килми. Bütün müracaatыбыз шу авыл советына инде. Газ буенча да чабыз, ут буенча да чабыз. Нәрсәгә теләп калсак, шу авыл советы. Бала туганнан үлгәнчегә кадәр инде. Алар документны терки, алардан башка. Авыл җирлеге бетсә, авыл бетә дигән сүз. Бүген табышка эшләү фермерлар өчен дә җиңелдән бирелми. Инде хайран гына ныгып калганнары ничек тә тырмаша дигәндәй, хәтта гаиләләре белән үз бизнесларын булдыручылар да бар. Бу районы Аксу авылыннан Салаватуллиннар гаиләсе әнә шундыйлардан. Фирдус абый 2005 елда үз эшен ачып җибәреп, бүген дә яшелчәчелек белән шөгыльләнә. Салаватуллиннар гаиләсе кишер, суган, бәрәңге, кызыл чөгендердә үстерә. Фирдус абый белән Фирая апаның 3 улы бар. Төпчек уллары Дамир әти-әнисе янында калып, гаилә эшен дәвам итүче. 2019 елда фермер хуҗалыгы ачып грант тоткан. Улы уллары да һәр вакыт ярдәм итеп тора. Салаватуллиннар хуҗалыгында яшелчәләр уңганмы быел? Фермерларны бүген нинди кыенлыклар борчый? Иң зур проблема беренчесе комбайнер булса, авылларда комбайнер юк. И икенчедән була инде кара рабочий, бапчык тиюче кеше юк. Менә шул икене. Физически таза иплек кеше юк. Барда группа авылда картлар, менә анда бит 74 яшьлек нидә пенсионерлар да эшләп йөри. Бу хакта әзерләнгән видеоязманың тулы вариантын киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгыз булса, аларны безгә экранда күрсәтелгән номер аша юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.